Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәрбер мактауларыбыз булып, аның илчесе Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифәләребез ирешә күрсә иде. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә инде насыйп итте шушы айларыбызда, шушы көннәребездә күрешергә. Безнең хәзер Мөхәррәм айлары һәм инде бу яңа елларыбыз 1440 ел безнең башланды. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, әле бу айның башы гына, шулай бит беренче 4 көне генә аның үтте. Шуның өчен дә дугалар кылып, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, шушы айларыбыз хәерле айлар булсын дип. Бәрәкәтле мөбарәк айлар булсын. Дөньябыз өчен дә, ахиратыбыз өчен дә, һәм дә динебез өчен күп изге гамәлләр кыла торган, динебезне күтәрә торган айлар булсын. Мөселманнар өчен файдалы айлар була күрсен. Бөтенесе безнең үзебездән тора бит. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Инни мәгазанни габди", мин кулымның уе белән ди. Ягъни мин нәрсә, минем турымда нәрсә уйласа кулым ди, ул шул булыр ди. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә турында уйласак, яхшы дип, рәхим шәфкатьле дип, юмарт дип, кәрим дип, бөтенесен бирүче дип, Аллаһ Тәгалә әлбәттә шундый. Әгәр дә уйласак, Аллаһ Тәгалә мине сыный, авыру бирә, явыз, начар, гел авырлык кына дип, Аллаһ Тәгалә инде шундый булыр ди. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз елларыбызның да хәерле, уңышлы, бәрәкәтле булуларын, уңыш ягыннан да, шулай ук мал ягыннан да, ризык ягыннан да, дөнья һәм ахират ягыннан, бигрәк тә динебез ягыннан да. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, безнең инде күп кенә хаҗиларыбыз хәзер хаҗга барган кешеләр, мөселман кардәшләребез кайтып бетте дисәң дә була. Соңгылары кайтып бара. Шуңа күрә кылган хаҗларын Аллаһ Тәгалә шушы хаҗиларның разый булып кабуллардан кыла күрсә иде. Менә безнең мәчетебездән дә 10га якын кеше барды бу елны. Дөресрәге инде ул безнең мәчет кешеләре дип адый инде шулай мәхәллә кешеләре дип 9 кеше бардык. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә инде кабуллардан кыла күрсен. Шушы хаҗиларның хаҗларында һәм бармаган кешегә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен барырга. Менә монда да шулай. Хаҗ, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук бөтен кеше бер үк елны бер үк вакытта бара. Әмма ул кемгәдер җиңел, кемгәдер авыр. Ул бит авыр булса, бөтен кешегә авыр булырга тиеш. Җиңел булса, ул бөтен кешегә җиңел булырга тиеш. Чөнки бит ул бер үк елны кылынган хаҗ бер уйлаганда. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә кешенең үзенә карап бирүче. Ягъни кешенең үзенең мөнәсәбәте нинди, ул нәрсәгә әзер яки әзер түгел, шуңа карап бирелә. Ул дөньяның үзе дә һәм шушы дөньяга булган мөнәсәбәттә. Менә әйтәләр бит әле, үзеңне үзгәртсәң, синең яныңдагы бөтен әйбер үзгәрә диләр. Ул нәкъ шулай ул. Ул кешеләр үзгәрми чынлыкта. Аллаһ Тәгалә син үзгәргәнгә күрә, сиңа икенче төрле итеп күрсәтә башлый дөньяны да, ул кешеләрне дә. Менә шуның өчен дә әлбәттә бик мөһим шушы бөтен нәрсәне үзгәрешне үзеңнән башлау, мөхтәрәм кардәшләр. Шуның өчен дә менә бу яңа елларда үзгәртәсе якларыбызны, үзгәртәсе әйберләребезне инде үзгәртергә Аллаһ Тәгалә насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләп китәсе сүзебез булыр иншаллах Мөхәррәм айы турында, Гашура көне турында. Чөнки Мөхәррәм айы безнең килеп керде хәзер әйткәнебезчә һәм яңа шушы елыбыз башланды. Ни өчен Мөхәррәм айы турында аерым сөйләп китәргә кирәк? Мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда безнең гомеребезне үзгәртә торган әйберләр бар. Кай вакытта гомеребезне үзгәртер өчен безгә шушы гомер белән бәйле булмаган әйберне эшләргә кирәк. Мәсәлән, ризыкны арттырыр өчен кемдер әйтә, күбрәк эшләр, ризыгың булыр ди. Бәлки алай түгел, шулай бит. Бәлки күбрәк зикр кылырга кирәктер. Күбрәк намаз укырга кирәктер. Бәлки күбрәк садака бирергә кирәктер, шулай бит. Ураза тотырга күбрәк кирәктер. Бер караганда эш белән бәйле түгел бу әйберләр. Менә тормышыбызны үзгәртә торган шундый әйберләр бар бу дөньяда. Менә әйтик, мәсәлән, шул ук үзгәрешләр бөтен дөньяда бара хәзерге вакытта. Шул ук Мәккәдә генә алсак та, безнең акча белән анда да бензин 32-33 сум тора. Бу гомер күрелмәгән әйбер. Әгәр дә долларның
дәрселәге сумның төшүен күз алдына китерсәк, 2 тапкырга элеккеге белән чагыштырганда ул инде 16-17 сум тора дип әйтик инде. Элеккеге доллар бәясе белән. Ягъни безнең бит әле рубль дә бик каты төште. Ләкин ул анда тора иде элеккеге курс бәясе белән 3-4 сум, 5 сум. Шулай гына иде. Димәк, анда да 2-3 тапкырга, 4 тапкырга күтәрелеш булган. Хәзер Мәккәдә дә яңа налоглар кертәләр. Хаҗиларга налоглар кертәләр, гостиницаларга һәм башка әйберләргә. Бу нәрсә дигән сүз? Дөнья әкрен-әкрен генә шулай бит, хәтта анда да акча мал тирәсенә үзгәреп бара. Әйтик, мәсәлән, бер заман сатулашмый да башлаганнар иде Мәккәдә. Сатулашу бит инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте. Әгәр дә син сатулашмыйсың икән, бәяне төшермисең икән, синең бәрәкәт булмый. Бәрәкәт дигән әйбер югала, мөхтәрәм кардәшләр. Менә булар бөтенесе дә бәйле кешенең тормышы белән. Ягъни аның үзен тотышы белән. Чөнки акча һаман шул ук, ихтыяҗ һаман шул ук. Кешенең үз-үзенә бәйле әйберләр менә шулар бөтенесе дә. Шуның өчен дә дөньяны үзгәртәбез дисәк, шулай бит тормышны үзгәртәбез дисәк, әлбәттә үзебездән башларга кирәк һәм иң мөһиме үзеңнең динеңгә игътибар итәргә кирәк. Син динеңне ничек үтисең? Намазыңны ничек укыйсың? Уразаңны ничек тотасың? Һәм гомумән динеңгә син игътибарлымы, юкмы? Борчыласыңмы, юкмы шушы динең өчен? Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, әйберләр турында без шулай ук уйлап китәргә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ман сама йоума ашура мин аль-мухаррам агътаху Аллаһу тәгалә саваба 10,000 мәләк." Кем дә кем Мөхәррәм аенда Гашура көнендә ураза тотса ди, Мөхәррәм аеның Гашурасы ул 10нчы көн. Мөхәррәм аеның 10нчы көне була. Ул 2нче пәнҗешәмбе көнгә туры килә, Алла бирсә. Шуңа күрә без аны бу атнада сөйләп куябыз. Чөнки җомгада сөйләсәк 2нче атнага инде ул үткән булып санала. Кешеләр аннан соң әйтә: "Эх, белмәдек, менә без тоткан булыр идек" диләр, шулай бит. Нәрсә икәнен аңламадык диләр. Гашура көне, димәк, Мөхәррәм аеның 10нчы көне. Шәгем шушы көнне ураза тотса ди, ул 10,000 фәрештә савабын ала ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. 10,000 фәрештә савабын ала. Бу күпме, азмы? Фәрештәләр көн-төн гыйбадәттә. Фәрештәләр көн-төн гыйбадәттә. Бар фәрештәләр гомере буе рükûхта. Бар фәрештәләр гомере буе сәҗдәдә. Бар фәрештәләр гомере буе зикр генә кылалар. Ягъни аларның бөтен гомере, бөтен тормышы, алар бит әле озак яшиләр, гыйбадәттә үтә. Менә шушы 10,000 фәрештә савабын аласың бер көн ураза тотып. Мөхтәрәм кардәшләр, монда инде башка сүз юк, шулай бит. 100 шахид савабын аласың дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шахидләр кемнәр алар? Аллаһ юлында вафат булган кешеләр, алар турыдан-туры җәннәттә. 100 шахид савабын. Син шахид буласың дигән сүз түгел, әмма шундый савап аласың. 100 шахид савабын аласың бер көн ураза белән. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Кем Гашура көнне ураза тотса, Мөхәррәм аенда ди, аңа 10,000 хаҗи һәм гомрә кылган кешенең савабы бирелә." 10,000. Әлбәттә, ул хаҗ кылу белән гомрә кылу алар зур саваплы, ягъни бер син аны теге кылган кебек дип аны әйтеп булмый. Әмма савабын аласың. Ул аны алыштырмый. Мәсәлән, бер көн ураза тоттым да, Ашура көнендә хаҗга барып тормасаң да ярый, 10,000 тапкыр савап алган өчен шулай бит. Алай түгел, истеңнән төшми ул синең барбыр. Әмма 10,000 хаҗи һәм 10,000 гомрә кылган кешенең савабын аласың. Мөхтәрәм кардәшләр, күп кеше сорый, менә ди ничек итеп, теге мин бит хаҗга барырга мөмкинчелегем юк ди. Хәтта кайбер кеше үзен шуның белән батыра башлый, теге депрессиягә кирип китә. Мин хәерче, мин фәкыйр, акчам юк, тегеләй булай. Аллаһы Тәгалә шул савапны алырга ярдәм итә башка гыйбадәт белән. Аны эзләргә генә кирәк, карарга гына кирәк. Мөмкинчелеге шулай бит булмаган кешегә шундый чыгу юллары бар. Гашура көнендә кем дә кем ятимнең башыннан сыйпаса ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, шул ятимнең башында күпме чәч булса, шуның кадәр дәрәҗәгә күтәрер бу кешене ди. Шуңа күрә, әгәр дә ятим туры килсә, ул туры килмәскә дә мөмкин әле шулай бит.
ятимне ихтибарсыз калдырырга ярамый. Бигрәк тә Гашура көнендә. Башыннан гына сыйпасаң да, әле аны ашату, эчертү, кибеткә алып барып, бер нәрсә алып бирү турында әле сүз юк, башыннан сыйпау турында гына бара. Сиңа шулай бит аның башында күпме чәч бертеге булса, шуның кадәр дәрәҗә бирерләр ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Кемдә кем Гашура көнендә мөселман кешене ашатса, ифтар кылдырса ди, шул кешегә бөтен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәтен ашаткан савап булыр ди. Бер кешене генә авыз ачтырсаң, Ашура көнендә. Шуңа күрә дә Ашура көнендә, мөхтәрәм кардәшләр, ифтарга чакыру яки ифтар үткәрү дигән мәҗлесләрдә бик хуп, бик саваплы була. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итеп әйтә, ул бетми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорыйлар: "И Расулаллаһ, Ашура көне ди, димәк башка көннәргә караганда истинрәк буламы?" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Нәгам." Әйе ди. Чөнки бу көнне Аллаһ Тәгалә күкләрне һәм җирләрне яраткан ди. Шушы Гашура көнендә. Тауларны шушы көндә барлыкка китергән ди. Йылдызларны шушы көндә Аллаһ Тәгалә яраткан ди. Һәм Лаухул Махфуз дибез инде. Хранимая скрижаль. Бөтен информация язылган махсус бер урын бар. Такта дип тәрҗемә ителә инде ул. Элек аны күз алдына китерәләр, шулай бит такта кебек. Менә шушы такта димәк анда бөтен әйбер язылган. Тәкъдир, язмыш, кайчан барлыкка килгән, кайчан бетә, бөтен әйбер бар анда, информация. Шунда карасаң, шул әйбергә син дөньяның хуҗасы буласың. Ләкин анда харап булмый шулай бит. Анда харап булмый. Җабраил алейхиссалам, Җабраил фәрештә шушы Лаухул Махфуздан алып Коръәнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга иңдерә. Башта Коръән тулаем иңгә шул Лаухул Махфузга. Тулаем, Коръән китап буларак. Аннан соң шуннан элешләп Җабраил алейхиссалам аны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга иңдерә. Анда бөтен информация бар. Ул без аны хәзер буны такта дип түгел шулай бит. Бәлки ул берәр инде планшет кебек тору кем белгән. Аллаһу агалам. Анда технология бик зур. Анда хәзерге заман технологиясы гына түгел. Менә анда бөтен әйберләребез, безнең тәкъдирләребездә, безнең язмышларда без дә анда язылганбыз. Барлыкка килгән шушы Гашура көнендә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Шулай ук Ибраһим алейхиссалам Гашура көнендә туды ди. Аны Аллаһы Тәгалә Гашура көнендә уттан коткарды ди. Нинди уттан? Пәйгамбәрбез Ибраһим алейхиссаламны утка ыргыталар, яндыралар Вавилонда. Намруд дигән патша, тиран, аны утка алып ыргыта. Мөхтәрәм кардәшләр, монда бик хикмәтле әйбер бар, шулай бит инде Ибраһим алейхиссалам утны яндырган вакытта аны яндырыр өчен беренче ай буе яндыралар. Ул шундый кадәр кызу була, якын килеп булмый. Булай гына. Шуңа күрә катапульта белән ыргыталар, ерактан. Катапульта белән. Чөнки якын килсәң үзең дә янасың. Катапульта белән ыргыталар ерактан, һәм Ибраһим алейхиссалам очып барган вакытта аның янына килә Җабраил фәрештә. Килә дә әйтә: "Мин сиңа нәрсә белән ярдәм итә алам?" ди. Ул нәрсә ди? Син миңа бер нәрсә белән ярдәм итә алмыйсың. Миңа Аллаһ Тәгалә ярдәм итүче. Утка килеп төшкәч, Аллаһ Тәгалә әйтә утка: "Я нару куни бардан ва саламан ли Ибраһим." И ут. Ибраһимга салкын бул һәм имин бул. Аңа зыян китермәде. Һәм Ибраһим алейхиссалам уттан исән сау бер нәрсә булмаган килеш килеп чыга. Бөтенесе Аллаһ Тәгалә кулында, мөхтәрәм кардәшләр. Без кай вакытта авырлык килгәндә бөтен нәрсәгә ябыша башлыйбыз. Менә кемдер әйтә: "Торырга урыным юк, кредит аларга ярыймы?" Сиңа торырга урының булмаганда, Җабраил фәрештә килеп әйтсә: "Мин сиңа бушка квартира бирәм" дисә, син нәрсә диргә тиеш? Аллаһ Тәгалә бирүче диергә тиеш. Күрәсең, әлбәттә безнең иманыбыз ул дәрәҗәгә җитмәгән. Безнең әз генә авырлык килсә, без документ җыеп сразу банкка барабыз, кредит алырга, шулай бит, ипотека алырга. Аллаһ Тәгалә бирүче димибез без. Рәхмәт, менә кредит бирделәр, 10 гына процент дибез, шулай бит инде. Кемгә бирелә әле ул дибез. Әле ашлар үткәрәбез. Хәзрәт теге дога кыл инде. Түләп торырга кирәк бит. Шулай бит инде. Давай, хәзрәт, сора инде Аллаһ Тәгаләдән, шулай бит инде, шулай дибез. Без әйтмибез, миңа Аллаһ Тәгалә булыша дип. Шулай. Без инде түли алмагачтан инде аннан соң бурычка баткач, анда Аллаһ Тәгалә булыша инде. Шулай бит. Аннан соң мәчкә барасың. Менә шуңа күрә дә Ибраһим алейхиссаламның шушы тарихыннан безне иретә. Аллаһы Тәгалә булышучы ди. Шул ук вакытта
Кырмысканан да күрәбез без нәрсә эшләргә кирәк икәнен шулай. Ибраһим галәйһиссәламны утка яндырганда бер кырмыска су ташый. Шулай бит. Калган хайваннар көләләр. Син ди дурак ди, син ул суың белән нәрсә сүндерәсең инде ди. Без дә шулай дибез. Без нәрсә эшли алабыз инде дибез. Шулай бит анда. 10 кеше, мәсәлән, бер кешене кыйный урамда без карап торабыз инде. Ну, үтерәләр аны шулай бит инде. Без нәрсә эшли алам инде 10 кеше арасында шулай бит. Мин бер үзем генә дибез. Нәрсә эшли алам инде мин дисең. Кырмыскага шулай дигәчтен, кырмыска әйтә, кыямәт көнне Аллаһ Тәгалә миннән сораса, Ибраһимны яндырганда нишләдең дисә, мин су ташыдым дип әйтермен ди. Мин теге карап тордым дип әйтмәстем ди. Мин су ташыдым дип әйтермен ди. Шуның савабын алыр. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, безгә дәрес, хәзерге дөньяның дәресе бу безгә, хәзерге заманның дәресе шулай. Аңлаган кешегә әлбәттә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы уттан коткарды Ибраһим алейһиссәламны Аллаһ Тәгалә ди. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Ашура көнендә корбанны безгә бирде ди. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Исмәгыйль алейһиссәламны Ашура көнендә коткарды ди. Ягъни Ибраһим алейһиссәламгә аның урынына куй салырга, чалырга, сарык чалырга кушты ди. Шулай ук шушы көндә Аллаһ Тәгалә Муса алейһиссәламны коткарды һәм Фиргавунны батырды ди. Һәм Фиргавунны батырды шулай ук Ашура көнендә ди. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Әйюб алейһиссәламның авыруы да Ашура көнне бетте ди, терелде ди. Әйюб алейһиссәлам узак авырып ята. Ул авырып ята, 80 еллап авырый. Ул 1 ел түгел, 2 ел түгел шулай бит, ул бик узак авырый. Һәм авырый башлый ул шулай ук картайган көнендә, шулай ук чама белән 80 яшьләр була аңа. Ягъни яшәгән кадәр авырый. Узак авырый һәм шушы авырудан да ул сабырлык белән түзә. Аллаһ Тәгалә шифасын бирә анасы мөхтәрәм кардәшләр. Шушы Ашура көнендә була ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы Ашура көнендә Адәм алейһиссәламның тәүбәсе кабул булды ди. Ягъни җәннәттән куылгач, Адәм алейһиссәлам әлбәттә инде тәүбә итә, гынах кылгач. Һәм аның тәүбәсе шушы көнне кабул булды ди. Дауд алейһиссәламның гынахы шушы көндә кичерелде ди. Дауд алейһиссәламның гынахы. Дауд алейһиссәлам да аны гынах димибез инде шулай бит. Һәрбер пәйгамбәр дә шулай тормышында хата җибәрәләр. Ягъни безгә дәрес булсын өчен. Ул алар хата түгел, алар хатасы түгел, ул безгә дәрес өчен ул. Дауд алейһиссәлам 99 хатыны була. Шулай бит. Һәм ул 100-сен тели башлый. Для полного счёта инде шулай. 100-сен тели башлый. Һәм инде шул вакытта Аллаһ Тәгалә аны төзәтә, шулай бит нәфсеңне тыярга куша, һәм Дауд алейһиссәлам инде тәүбә итә. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә без бик тақва, безгә берәү дә җитә шулай бит. Безгә 99 түгел, безгә берәү дә җитә. Без бик тақвалар. Хәзерге заман мөселманнары, ну аның сәбәбе тақвалыкта түгел шулай бит инде. Хатынның зәһәрлегендә, шул бер хатынның зәһәрлегендә 99-га торадыр да инде ул шулай. Ул замандагы хәзерге заман бер татар хатыны 99 хатынга торадыр элекеге. Дауд алейһиссәламның мөхтәрәм кардәшләр тәүбәсе шулай ук кабул ителә, гынахы кичерелә Ашура көнендә. Гайса алейһиссәлам шушы Ашура көнендә дөньяга килә ди. Һәм Аллаһ Тәгалә Ашура көнендә Гайса алейһиссәламны үз янына күтәрә. Менә шундый мөхтәрәм кардәшләр, шул исәптән кыямәт көненең җитүе дә Ашура көнендә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Менә нинди көн ул. Менә нинди көн. Без узак еллар менә 23 февральне бәйрәм итәбез. Бу нәрсә? Бу Совет армиясе көне. Бу вакытта Советлар Союзында Красная армия барлыкка килә. 8 март шулай бит анда теге хатын-кызлар восстаниягә чыгып, протестка чыгып, үзләренең хокукларын яулаган көн. Без аны ел сайын бәйрәм итәбез. Попробуй бәйрәм итмә шулай бит инде. Без аны ел сайын бәйрәм итәбез. Менә бу Ашура көнен кай вакытта сизмибез ди. Ашура көндә нәрсә генә булмаган. Һәрбер пәйгамбәрнең тарихында күп вакыйга булган. Күпме җирләр, күкләр шушы көнне барлыкка килгән. Күпме әҗр савап бирелә шушы көн өчен. Шуңа күрә дә калган бөтен бәйрәмнәрне кушып, алып атып бер Ашура көнен генә калдырсаң да, шулай бит инде ул алардан өстенрәк булачак. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә игътибарсыз калдырырга ярамый. Үзебезнең кайсы көндә, кайсы айда яшәгәнебезне аңларга кирәк. Менә шуларга игътибарлырак булсак, безнең тормышыбыз да иншаллах икенче якка үзгәрер иде. Инде иншаллах русчада сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья,
Сегодня мы с вами говорим о месяце Мухаррам и о дне Гашура. Как нам известно, год состоит из 12 месяцев. На самом деле это не выдумка людей. То есть это не люди придумали разделить год на 12 месяцев. В Коране говорится, что Аллах Тааля, когда создал небеса и землю, Он назначил месяцы и назначил их число 12. Поэтому это от Аллаха, это закон от Аллаха. Люди это не придумали. 11-13 месяцев, то есть это уже не подходит. 12 месяцев. Мусульмане живут по лунному календарю. То есть наш месяц, он зависит от Луны. От рождения Луны, то есть и от исчезновения Луны. Все это зависит от цикла Луны. Поэтому у мусульман месяц либо 29, либо 30 дней. Дней 31 у нас нет. Из-за этого мусульманский год короче на 11 дней, чем солнечный. И поэтому постоянно перемещается. И в этом тоже есть своя огромная мудрость. Мусульманин держит уразу не в один определенный момент, да? Так как перемещается мусульманский год, мы держим уразу во все времена года. И зимой, и летом, и осенью, и так далее, и так далее. Ну и курбан, конечно, тоже режем во все времена года. Например, кто-то помнит в детстве, что курбан зимой, зима, туда-сюда. Сейчас уже не зима, сейчас уже жара бывает. Да, во время курбана уже тепло. Поэтому вот так вот перемещается. Но из этих месяцев Аллах Тааля тоже сделал определенные месяцы обособленными. Например, мы знаем великий месяц Рамазан. Рамадан — это все. Это держим уразу, то есть величие Рамазана никто не может оспорить. Помимо Рамазана, дорогие друзья, есть 4 месяца запрещенных. Харам. Шахруллах аль-Мухаррам. То есть запрещенные месяцы. Это Зулькагда, Зульхиджа, Мухаррам и Раджаб. Зулькагда, Зульхиджа — это месяцы хаджа считаются. В эти месяцы люди совершают хадж. Как раз 10-й день Зульхиджа мы режем барана, то есть режем жертвенное животное. После Зульхиджа идет Мухаррам. Зульхиджа — это последний месяц мусульманского календаря. Потом наступает новый месяц, Мухаррам. Вот сейчас у нас новый месяц, новый год, 1440 год начался. Поэтому это тоже очень важный момент, дорогие друзья. Мы должны все равно не забывать о том, что у мусульман тоже есть свой календарь, свои даты, свои месяцы, свои года, потому что это говорит о том, насколько ты придаешь значение своей религии. Насколько ты, то есть, любишь свою религию. Ты должен интересоваться этими вещами. Когда ты интересуешься кем-то, например, каким-то актером, да, ты все знаешь. Его размер ноги, головы, где он был, что он любит, туда-сюда. Даже в одно время были тетрадки. Там писали, вот Бритни Спирс там. На обложке тетради сзади написано, когда родилась, с чего началась карьера, любит смотреть телевизор, шопинг, туда-сюда. Я еще запомнил. Любит смотреть телевизор и так далее, и так далее. То есть, если ты любишь этого человека, как бы, да, то есть придаешь значение жизни этого человека. Любишь какой-то месяц или год, значит, придаешь значение этому, ждешь и так далее. Вот поэтому, дорогие друзья, конечно же, вот эти месяцы мы тоже должны знать, что это запрещенные месяцы. А чем они запрещены? В любые другие месяцы, конечно, тоже нельзя совершать какие-то грехи. Но в эти месяцы особенно нельзя, и особенно грех увеличивается. Когда ты с кем-то ссоришься, идешь на какое-то, то есть, преступление там и так далее, и так далее. Вот это мы должны, дорогие друзья, помнить для себя. В Ибн Касир, то есть, когда аят давал тафсир аяту про 12 месяцев, он говорил: наказание и вознаграждение за поступки в эти месяцы возрастают. То есть, про 4 месяца он говорил, запрещенные, да? Наказание и вознаграждение за поступки в эти месяцы возрастает. То есть, наказание больше, но и саваб больше, соответственно. Притеснение в любые месяцы являются большим грехом, но в эти 4 месяца наказание за него увеличивается. Всевышний возвеличивает, что пожелает. Всевышний возвеличил пророков, избрав для этого их, а не ангелов. То есть, когда Аллах Тааля избрал пророков из людей, Он их возвеличил. Потому что Аллах Тааля мог послать ангелов.
для миссии, чтобы распространять религию. Вообще он мог послать кого угодно, животное даже. Раз животное заговорило и распространять религию. То есть, но Аллах Тааля выбрал людей, выбрал пророков. И эти пророки, они являются пророками для ангелов, и для джиннов, и для животных, для всего мира, для всех миров. Раббаль алямин. Аллах Господь всех миров, и эти пророки тоже являются пророками для всех миров. Поэтому, если инопланетяне прилетят сюда, мы тоже должны им делать дават. Вот Мухаммад, саллаллаху алейхи, а может они уже мусульманами прилетят, тоже неизвестно. Да, они же более развитые. Да. Вот поэтому это тоже одно из величий. Также Аллах Тааля возвеличил человеческую речь. Каким образом? Разрешив возвеличивать себя. Коран, вот Коран, это написано нашей речью. Это не речь, опять-таки, животных. Или природы там, или еще что-то. Это наша речь. И как мы уже сказали в одном из хадисов, ангелы не могут читать Коран. Ангелы Коран не могут читать, но они очень хотят. Поэтому что они делают? Они посещают мероприятия, где читается Коран. Они могут слушать, а читать не могут. Когда кто-то читает Коран, сразу к нему подлетают ангелы, чтобы послушать. Они просто мечтают об этом. У них своей возможности нет. Захотели почитать, они не могут открыть Коран и почитать, понимаете? Это удивительно. А у человека есть такая возможность. Где бы он ни находился, он просто берет и читает Коран, понимаете? Ангелы завидуют вот этому счастью. Мы этого счастья не понимаем, конечно же. Мы начинаем там находить отговорки, да, а что там, Коран он лежит, пылится. Вот что-то в Ютубе лучше посмотрю что-нибудь, в телевизоре посмотрю, газету почитаю, чего от жизни отстану там и так далее. Ангелы мечтают просто. Аллах возвеличил человеческую речь. Таким образом. Самыми лучшими местами на земле являются мечети. Мечети – самые лучшие места на земле. Что бы ты ни посетил, где бы ты ни находился, что бы ты ни видел, самое лучшее место – это мечеть. Зашел в мечеть, ты посетил самое лучшее место на свете. Сидят богатые люди, которые хвастаются. Я там был, тут был, здесь, там, на горы забирался, Эверест, туда-сюда. А ты говоришь, а я в мечети был. Он, конечно, не поймет этого. Чё? Где? Что? Какая мечеть? Потому что зайти в мечеть опять-таки не все могут. Люди проходят мимо долгие годы. Кто-то заходит и не знает, что там делать. Опять-таки это понимает только верующий человек, мусульманин. Поэтому в лучшем месте нужно заниматься лучшими делами и использовать лучшие речи. Среди месяцев, говорит Аллах Тааля, выбрал Рамазан и Мухаррам. Вот 2 месяца. Самые лучшие месяцы среди остальных – это, говорит, Рамадан и Мухаррам. Самым лучшим из дней перед Всевышним является пятница. Джумга. Пятница. Опять-таки не все это понимают. И вы понимаете, вот даже на нашей земле, где пятница не выходной, это баракат. Потому что пятницу для себя выходным или праздничным может считать только понимающий человек. В тех же арабских странах он выходной. Ты хочешь, не хочешь, все равно в мечеть идешь, магазин закрываешь, из работы уходишь. А здесь только понимающий это делает. Соответственно, ты выше уровнем, чем остальные. Самый лучший день – это пятница. А из ночей самый лучший – это, конечно, Лайлятуль Кадр, ночь предопределения. И Аллах Тааля, говорит, возвеличивает все, что хочет. Вот, дорогие друзья, приоритеты. Вот можно запомнить. Все, что нам нужно, можно запомнить. Месяцы, дни, места. Что лучше использовать в речи, что лучше читать. Все. Больше нам ничего не надо. Ты можешь занять свое время, свою жизнь вот этими вещами. Остальное второстепенно. Есть свободное время, вот займись вот этими вещами. Хочешь праздновать какой-то праздник, жди вот эти дни, празднуй. Будь в ожидании. Вот, дорогие друзья, насколько это важный момент.
Также в месяце Мухаррам есть, мы сказали, день Ашура. Это 10-й день месяца Мухаррам. Ашура, он еще праздновался арабами до ислама. Держали уразу в этот день. И сам пророк, саллаллаху алейхи вассалям, тоже держал уразу еще до ислама в этот день. Потому что арабы, они были язычниками, но Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, никогда не был язычником. Он держался религии своего деда Ибрахима, алейхиссалям, единобожие. Были тоже там такие люди тогда, но было их очень мало. И также арабы иногда смотрели на другие религии, например, христианство и иудаизм. Тоже было у них. И вот то, что они делали, арабы тоже старались иногда это выполнять. Они держали уразу, день Ашура, арабы тоже вот перенимали некоторые эти качества. А когда уже пророк, саллаллаху алейхи вассалям, приехал в Медину и увидел, что день Ашура празднуют иудеи, он уже спросил о причине, почему Ашура такой великий день, почему так празднуют его повсеместно. И уже иудеи объяснили. Вы, говорит, в этот день были спасены. Это народ Израиля. Муса, алейхиссалям, был спасен, говорит, от фараона. Поэтому мы возвеличиваем этот день и держим уразу и празднуем. То есть для них это был праздник. Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Нахну ауля би Муса». Мы более достойны Муса, алейхиссалям, чем вы, говорит. Конечно, еврею вот так вот сказать в лицо, да? Тоже такая храбрость нужна, да? Там мы лучше там достойны Муса, алейхиссалям, чем вы, он говорит. Поэтому мы тоже будем держать уразу в этот день. Поэтому Ашура считается сунной уразой, а до еще Рамазана он был ваджиб вообще. Обязательно держали его мусульмане. Считается сунной. Дорогие друзья, здесь еще такой намек, что мы, мусульмане, толерантные очень. То есть мы признаем Мусу, алейхиссалям, Иса, алейхиссалям, мы признаем их историю, их спасение и так далее. А кто-нибудь из христиан или из иудеев празднует мусульманский праздник? Такого нет. Потому что они считают, что ислам – это лжерелигия. То есть они небесные религии, или же пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, пророком, или же Коран священной книгой они не считают, канонически. Я не говорю, что это там хорошо или плохо, это их дело. Признавать, не признавать – это их дело. Но, однако, это факт. Потому что если бы они признавали это, они бы следовали за пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Они бы читали Коран, а не другие книги. А ислам, он принимает все, что было до него. Он очень толерантен. Очень толерантен. Мы даже язычников уважаем за их выбор. Не за их религию, а за их выбор. Хорошо, хотите быть язычниками, мы вас трогать не имеем права. Вот эта толерантность, дорогие друзья. Как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, это проявил. Естественно, у нас есть свое. Поэтому в этой толерантности мы еще не должны забывать свое. Понимаете? И поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал держать уразу в 10-й и в 9-й день. Толерантно – это толерантно, это все понятно, да? Но мы не смешиваемся. Мы должны отделяться в то же время. Как отделяться? Все, держим 9-й день, чтобы отличаться от иудеев. Поэтому мусульмане, дорогие друзья, держат 9-й, 10-й день. Кто-то 9-й, 10-й, 11-й, кто-то 10-й, 11-й, а правильнее всего 9-й, 10-й. Правильнее всего. Чем больше, конечно, держишь уразу во время месяца Мухаррам, тем лучше. 9-й, 10-й. В чем мудрость держать 9-й, 10-й день? Первая мудрость – отличаться от иудеев, от других народов. Вторая мудрость – это праздничные дни какие-то, да, держать вместе. Например, пятницу отдельно нельзя держать уразу. Держится либо четверг, пятница, либо пятница, суббота. Отдельно нельзя. И третья мудрость – по лунному календарю у нас 29 дней или 30, мы сказали. Поэтому если Ашура случайно попал на 9-й день, а не на 10-й, мы в этот день тоже держим уразу. Может быть так ведь, правильно, что мы ошиблись в виде Луны. Мы же иногда так ошибаемся, то есть кто-то увидел, а на самом деле ошибка произошла, или наоборот, должно было быть 29 числа, а мы 30 месяц заканчиваем. Поэтому если мы ошиблись на один день, то 9-10 все равно попадаем под Ашура.
То есть вот это, в этом тоже есть мудрость. Поэтому желательно держать вот эти 2 дня. Но отдельно держать только 10-й день тоже можно. То есть в этом нет греха. И когда пророк, саллаллаху держал уразу, он говорил про Гашура: «Я надеюсь, что Аллах примет пост Гашура как искупление за год, который был прежде». То есть один день Гашура может простить год грехов. Понимаете, один день Гашура может простить год грехов. Мы и так Рамазан держим. Да? Всю жизнь прощает Рамазан. Все грехи прощает. А тут еще пятница. От пятницы до пятницы прощаются. В пятницу, если намаз читаешь, пятница прощает грехи 10 дней. Еще больше. А тут еще Ашура, если ты попал и продержал год, у нас уже столько грехов нет, чтобы прощать. Вы понимаете? Есть, да? Есть грехи, да? Все-таки накапливаются, да? То есть у нас есть возможность просто стирать их, сметать, так скажем. Аллах Та'аля дает нам возможность. Надо воспользоваться этой возможностью. Мы же постоянно жалуемся: я грешен. Ну вот, пожалуйста. Если ты грешен, давай старайся тогда, правильно? Ашура, Рамазан, пятница и так далее, понедельник, четверг. Старайся, и Аллах Та'аля будет прощать эти грехи. Также пророк ﷺ сказал: «Ман васага аля гиялихи яума Ашура, васага Аллаху алейхи саира ссана». Тот, кто в день Ашура сделал праздник для семьи, что-то обособленно купил. Васага — это значит, денег побольше потратил на семью. Так-то отдельно, то есть что-то сделал, да? То Аллах Та'аля целый год за это будет на него тратить деньги. Обеспечивать его. Поэтому вот еще один праздник, да, для семьи. Пришел, с тортом пришел, еще что с чем-то, да, подарки купил детям. Ашура. А что за повод? Да? Ашура? Ашура. И за это Аллах Та'аля целый год дает тебе баракат и тратит на тебя деньги Аллах Та'аля. Открывает твою дорогу. Вот люди жалуются. Вот буквально на днях разговаривал с одним бизнесменом. Сейчас, говорит, очень сложно заработать деньги. Очень сложно. Раньше, говорит, было просто. Проще. Многие бизнесмены жалуются. Те, которые вот капитал сколотили в 90-е годы. Они говорят, вообще, говорит, просто было деньги зарабатывать. Раз там молотком, арматурой. Да. Шучу, конечно. То есть раньше, говорит, было легко зарабатывать деньги. То есть сказал кому-то, вот взял вещь, вот взял за 5 копеек, сколько? 50. Все за 50 покупает. Проблем нет. То есть люди не заморачивались. Пришел строить что-то, вот объект, так посмотрел, с потолка взял 1 миллион, а он стоит 100 тысяч. 900 тысяч в карман положил. Сейчас, говорит, не так. Сказал 1 миллион, он посчитал, сказал, слушай, это 50 тысяч стоит на самом деле. Так что я тебе оплачу 49. Поэтому сейчас сложно, говорит, деньги зарабатывать. Причина-то не в этом, дорогие друзья. Причина не в том, что сейчас люди деньги считают. Причина вот в этих вещах. Вот Гашура праздник сделал для семьи. Все, ты тоже приходишь уже. Все, миллион, 2, 50, все уже. Все, опять начал зарабатывать. Вот в чем проблема, дорогие друзья. Проблема как раз вот в этих вещах, что ты не обращаешь внимания на религиозный аспект вот этот. И тогда Аллах Та'аля дает тебе баракат. Все. Расширяется, то есть трата на тебе расширяется. Это Аллах Та'аля, пророк говорил, если, говорит, вы, то есть человек совершает грехи, там, скупой, там, и так далее, да, то есть неправильно живет, он из этой жизни будет получать только то, что ему положено, и то это будет даваться ему с трудом. Он будет вкалывать, получать маленькие деньги, и потом еще не знает, как это распределить, то есть тяжело ему будет. И многие сейчас чувствуют вот эту тяжесть. Как сложно сейчас начинают, то есть, зарабатывать. Как сложно это все превращается. А все можно исправить очень легко. Очень легко. То есть вот способы. Опять бесплатный совет уж, да. Как всегда, к сожалению. Да. Но вот воспользоваться я, дорогие друзья, рекомендую. Поэтому пусть, иншаллах Та'аля, даст нам крепкого имана, чтобы мы понимали, кто мы, что мы, где мы, как говорится, и чтобы действительно уже приоритеты свои умели расставлять. Потому что, опять-таки, возвращаясь к тому же хаджу, на самом деле, да, то есть вот 120-130 тысяч там стоил минимальный хадж,
Мы потом, когда поехали, мы заметили, что наша путевка, она считает супер эконом, оказывается. Не просто эконом, а супер эконом называется, оказывается, да? Поэтому мы самолетом сначала в Стамбул, из Стамбула в Дубай, из Дубая на автобусе. Но, альхамдулилля, то есть, может, кому-то было тяжело, альхамдулилля, многие сказали, что легко, живы-здоровы вернулись, никто там не умер, как говорится. Иногда меня спрашивают, люди сидят, хаш, это сложно, там люди умирают. Я говорю, люди здесь умирают тоже. Здесь же тоже люди умирают. Я вот не видел, что какой-то день кого-то не хоронили. Правильно? Значит, можно там умереть, можно здесь умереть. Какая разница? Проблема-то не в этом. Проблема в нас самих. Вот эти 120-130 тысяч. Сколько это денег? Какую машину можно купить за 120, за 130 тысяч рублей? Снегоход даже не купишь, на самом деле. Снегоход даже не купишь. Вот хотел зимой на снегоход купить, 250 тысяч стоит минимум. Это этот буран наш. 2 раза можно в хадж съездить, да? И уже думаешь, нужен ли тебе буран. 2 раза можно съездить, как говорится. Это просто игрушка. Это развлечение. Вот приоритеты, дорогие друзья. Вот приоритеты. Один узбек там приезжал. 7 лет, говорит, ждали, чтобы в хадж поехать. Тебе сколько надо ждать, чтобы в хадж поехать? Надо... Сегодня заплатил, вот тебе только надо ждать дату вылета. Больше ничего тебе не ждать не надо. Никакой очереди нет. Пожалуйста. Дорогие друзья, пока проблем нет, вот эти приоритеты надо уметь расставлять. Пока нет таких проблем, альхамдулилля, Аллаху ашкар. Иншаллах, все зависит, еще раз повторяю, только от нас самих. Как мы будем думать об Аллахе Тааля, так Аллах Тааля и нашу жизнь нашу обустроит. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم جواد الكريم وسميع الدعاء.